Менә 2 ел үтте, әлбір нинди деген эше карый күрелми моның. 2 ел элек заводның иске бинасында чыккан янгында Резида Шакированың абыйсы үләм. Ул судта зыян күрүче буларак катнаша. Тикшерүчеләр утны суыткычтан чыккан дип таба, сигнализация янгын сүндерү җайланмалары булмый. Бүлмәдәге 6 ир-ат утны сүндерергә тырыша, ләкин барып чыкмый. 5-се үләм. 6-нчы каралучы коткаручыларны чакырыр өчен чыгып китәм. Күрәсең, шуның белән исән калада. Интернетлардан укыдыгында анда бомжлар как будто кирип, бомжлар ушак ябып шулай итеп ут чыгарганнар дип инде. Алар фактически анда эшкә урнашканнар иде. Алар форма киеп шулай эшләделәр, охранник булып эшләделәр анда. Без менә ансын инде доказали. Халак булучылар шәхси сак хезмәтендә эшләгән, туганнары моны суд аркылы һәм хезмәт инспекциясе ярдәме белән дәлилли. Шул организациягынан коялар эшләделәр. Бер ни помощь, бер нәрсә булмады. Шул 3 айдан соңына элемтәгә чыктылар безнең белән. Звонить итмәделәр. Үзләренең рабочийлар дип признавать итмәделәр. Алар ягыннан шул 3-4 айдан соң инде 20 мең шул күмгәндә похоронага дип бирделәр. Хәзер янгын чыгуда бинаны саклаган оешма куркынычсызлык агентлыгы директоры Наиля Жданованы гаеплиләр. Әмма ул моның белән килешми. Бинадагы янгын куркынычсызлыгы өчен аның хуҗасы җавап бирергә тиеш дип барам. Моннан тыш эшкә урнашкан егетләр белән төзелгән килешүләрдә үзенең имзасын урын басары куйган дип саный. У нас есть некое лицо Нариманов Фарман Ильманович. Бездә Фәрман Риманович Нариманов дигән кеше бар. Нәкъ менә аның тәкъдиме белән сак хезмәте күрсәтү буенча килешү төзелгән. Ул документта Ждановның имзасы аның кулы белән куелмаган. Этот Нариманов Фарман, именно он нанимал людей, именно он занимался вопросами обустройства. Әлеге утырышта судья зыян күрүче як вәкилләре белән аралашты, ләкин гаепләүче якка алар Фәрман Наримановны белмибез дип җавап бирде. Әлеге җинаять эше буенча сораулар тагын да күбәя. Наиля Жданова сүзләренчә, аның урын басары шәхси каравыл оешмасы ачарга планлаштырган. Шуңа күрә килешүләрдә Жданова оешмасының реквизитларын кулланган. Моның чыннан да шулаймы юкмы икәнен суд ачыклаячак. Чираттагы утырыш 12 сентябрьгә билгеләнде. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.